Зөлфия ханым, әйтеп китсәгез иде, менә инде шушы Украинада, гомумән аерым алганда инде менә Киев шәһәрендәге татарлар тормышы бүгенге көндә ниндирәк? Киевта татарлар бик күп. Татарлар билгеле туган якларын сагыналар. Шуңа күрә бер-берсенә аралашалар. Татарча сөйләргә тырышалар, динебезне ташламаска тырышалар. Шуңа күрә мәчеткә йөриләр. Мәчет анда зур мәчет, әбиләр, бабайлар килеп, якташларыбыз килеп очрашабыз, бик күңелле була, намазлар укыйбыз. Анда тагын исламский культурный центр бар. Анда тагын дингә өйрәтәләр, гарәпчәгә өйрәтәләр. Анда да бик теләп йөрибез, шатланып йөрибез. Киевтә шулай ук татар җәмгыяте бар, татар йорты бар. Анда Канафия эшли иде ул. Но анда бик күпләр йөрмиләр, чөнки ул как закрытое акционерное общество кебек, үзенә кулай кешеләрне генә ул якын китерә. Күпләр анда барган чиракта я капкасы була, неприветливый дип әйтим инде. Шуңа караганда барга инде бик күпләр тартмыйлар. Әйтәләр, яшьләр бигрәктә татарча өйрәнәселәр килә, анда барга инде татар йортында өметләр бар татарча өйрәнергә. Анда аларны инде каршы алмыйлар, якты йөз белән. Ул үзенә кирәкле, уңайлы, кулай булган кешеләрне генә якын күрә, Мәскәү әйткән сүзләрен генә тыңлап, Мәскәүгә башып яши торган кеше инде. Шуңа күрә инде күпчелек аны алыштырырга, икенче кеше куярга дигән өмет белән яшиләр. Зөлфия ханым, менә бит инде шушы Киев шәһәрендә Татарстаннан, Русиядән чыгып китәргә мәҗбүр булган Нәфис Кашапов та яши. Сез аның белән аралашасызмы? Аның хәлләре ничегрәк? Нәфис Кашапов турында мин интернеттан таптым. Аны Фәрит Рәхимов та белә, Әсхат Кашапов та белә. Шулар аркылы мин Нәфис Кашапов белән очраштым һәм таныштым. Аның хәле бик җиңелдән түгел билгеле. Ул заводта эшләп, шунда яшәгән, иртәнге 6-дан эшләп, кичке 9-га кадәр заводта эшләгән, яшәгән. Шуңа күрә салкын зданиедә яшәгәч, аның үпкәсенә салкын дигән, ул былтыр апрель айында бик озак кына больницада ятты, температурасын төшерә алмыйча 39-дан озак ятты анда. Аннан чыкканнан соң инде ул җәй буе безгә дачада килеп яшәде. Анда Осло орман арасында мәйтәм үпкәләрдә яхшырга, сәламәтләнергә ярдәм дигән. Ул субханалла мәшалла авыр шартларда яшәргә карамастан, шундый оптимист, сәламәтлеге турында да кайгырта, политика белән дә кызыксына, төр яктан бик көчле рухлы кеше. Зөлфия ханым, сез инде менә Татарстанга ялга кайттыгыз. Шул ук вакытта инде менә шушы үзегезнең туган Сарман районында, Нөркәй авылында инде мәчет булдыру, мәчет төзү мәшәкатендә башлагансыз. Менә бу мәшәкать хатын-кыз өчен, менә инде сезнең өчен, Украинада яшәгән хатын-кыз өчен кирәк идеме икән? Мин Киченекәй авылында туып үстем. Әби-бабайлар намаз укыйлар, мәчеткә йөриләр. Уже без яшь вакытта ук мәчетне бетерделәр. Клуб булып хезмәт итте. Аннар ашлык амбары булып хезмәт итте. Әбиләрнең сыкраган, сагынган вакытлары һәр вакыт күңелгә сеңеп калган. Мәчетне бетергәч тә әбиләр истәлеге дип шунда мәчет торгызасы килә иде. Шул мәчет торгызу эшләрен дә башкарып җибәрдек. Анда шактый эшләр эшләнде. Ул организацияны оформить иттек, печатләр.